Бүгінгі күнде ең актуал болған урып жию эшләре темасын дәвам иттерәбез. Узган ел көннәрендә республикада уракка керешкән хуҗалыклар саны артты. Татарстан буенча 1 гектардан уртача 43 центнерга якын уңыш чыга. Республиканың көньягында көзгә арпаны суктыралар. Аксубай районыннан репортаж. Республиканың көньяк районнары игеннәрне беренче булып урып җыюга кереште. Уракның катлаулы булачагын Аксу агро хуҗалыгында май аенда ук сиздиләр. Мул явым төшем басуларга язгы чәчүгә вакытында чыгарга ирек бирмәде. Быелгы компаниянең тактикасы шуңа исәпләнгәндә инде. Агрофирманың 2 бүлекчәсендә 12 экипаж эшли. Комбайннарга төп йөкләнеш кызы культураларны җыеп алу ахырында төшә. Бер вакытта сабан культуралары да өлгереп килә. Уңыш та әйбәт булыр дип көтелә. Механизаторлар эш графигына ияләшкән. Урып җыюда минутада кадерле, яңгырларга кадәр уракны бетерәсе бар. Ел мотор килде урожайларга. Влага бар иде. Көздән үк, яздан үк без подготовка уже әзерләй башладык. Безнең агрофирмада инде менә техника бар эшләргә. Бөтен агромероприятиеларны үткәрергә вакытында эшләп калдырдык. Чәчү агрегатлары да шулай ук яңартылып тора. Чәчү агрегатлары яхшы яңа вакытыннан соңга калмыйча бөтен кырлар чәчелде, эшкәртелде. Урожайлар зерновойларны алсак инде зерновойларга быел бик благоприятный ел булды. Технический культураларга әзрәк тәңге температуралар түбән булу сәбәпле әзрәк алар арттарак калды, но алар да өлгереп килә, барысы да яхшы. Барысы да план буенча бара. Әгәр чәчүне төгәл үтәсәң, игеннәрне вакытында тукландырсаң, уңыш та мул була. Шуңа күрә күп нәрсә һава тырышына гына түгел, белгечләрнең осталыгына да бәйле. Техника яңартылып тора, запасный частьләр бар. Горючий смазочный материал кайтарылып тора. Условиялар создаваться ителгән. Хезмәт хаклары яхшы. Шуның өчен менә андый условиялар булганда башында шәп була, башында өлгертеп була. Зур матур урожайлар булыр дип көтеп калабыз. Һәр көнне уракка керешкән хуҗалыклар саны арта. Рекордлы уңыш көтелә. Игенчеләр ашыкны түкмичәчмә җыеп алу өчен бар тырышлыкларын куя. Фарис Хәммәтов, Дмитрий Фторов, Александр Решоткин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Аксубай районы.